Йокысыз төн, тоташ нишәнче көн, күз төбенә караңгылык ягагына. Мәхәббәттән дисәң, мәхәббәт юк, шул юклыктан арынуым яңа гына. Атлыйм дисәм, җир убыла, баш әйләнә, ярылырдай булып тибән никтер йөрәк. Мәхәббәт ут дисәм, мәхәббәт юк, утсыз янып бетүемдер, димәк. Синле уйларымнан йөдәп хәтирәләр биштәремне сөйрәп, яшәвемне кемдер хата дисә, дисен. Яндырырга тиеш яналганнар, яратырга тиеш кемнәр исән. 3 минутка шерем итеп алдым, төшкә кердем. Бу фал минем кебек сагынуың булса әгәр, җавап бирче, минсез тормышыңда бармы яратучың, минем кадәр? Эльмира Җәлилова.